Исәнмесез, саумысыз, хөрмәтле дуслар. Бу шоу без тапшыруы һәм мин Ильяс Газизов. Бүген без Шаян концертта. Монда бүген танылган юмор сталары, мәзәкчеләр үзләренең чыгышлары белән тамашачыны сөендерәчәкләр һәм инде эшләре катканча көлдерәчәкләр. Сәхнәдә бер кызык, ә сәхнә артында тагы да кызыграк. Мин моны сезгә вәгъдә итәм. Шул турыда репортажны шоу без тапшыруында бүген карамый калмагыз. Кырмызлар монда бәхәс бара алып баручылар арасында. Алып баручылар бүген шулай ук күңелле генә тандым. Күреп торам мин үземнең коллегам Булат Байрамовны. Булат Байрамовны таныдым. Ләкин менә бу җегетне берәсме бер карыйм, кемгәдер ошатам мин аны. Ләкин әлегә мин аны тиге бик танып җиткермәдем, ләкин үзе белән хәзер танышып китәчәкбез. Димәк, сәлам Булат. Сәлам. Сез йөрерсез. Исәнмесез. Бик бик шатмын. Бик шат дигәч искә төште, аның исеме Илшат икән, дөрес. Рәхмәт. Бүген алып баручылар күбәләкле. Нәрсә белән бу бәйле? Күбәләк. Син күбәләк дигәч, бу бит хәзер. Күбәләк хәзер белмим, бәлки модадыр. Трендта дип әйтик. Менә кайсына телеканалны кушмаймы, бигрәк тә TNTV каналында бар шундый топ клип дигән тапшыру. Бөтен кеше күлмәк, топ күбәләк клиптан да анда шуның бөтен заставкаларда күбәләктән. Кемнән карап күбәләк әкидләр микән, аны мин әлегә әйтә алмыйм, ләкин җегетләр, ничексенең кәефләрегез? Кәефләр язларча инде. Шаян концерт бит бүген. Шулай. Язларча дигәч мин куркып калдым әле. Язларча дигәч син мәсәлән сәхнәдән залга сикереп төшерсең сыман тыгыла. Кызлар янына. Язларча бөтен җирдән ага дигән сүз. Уже тирле. Концерт әле башланып өлгермәгән, алып баручылар инде тирләп. Ну, тирләсәләр ярый, иң мөһиме ширләмәсеннәр дип әйтәсем килә минем. Рәхмәт. Иң мөһиме тамашачылар килсеннәр. Ну, бездән килмәсәләр, хит юмористлардан булса да килсеннәр инде. Бездән килмәсләр, бәлки көлерләр. Җитди алып барачак. Менә мин шуңа күрә уйлап торам, мин әйтәм, нәрсәгә юмор концертына алып баручылар. Менә үзләренә сорыйм, алып баручылар кирәкме гомумән юмор концертына? Аңламадык, акчалары күптер мөгаен. Бәлки шулайдыр. Шуңа җавап. Мин гомумән беренче тапкыр филармониядә алып барам. Мен бер тапкыр алып барганы юк. Юк, мин гомумән алып барган юк. Мен шуңа күрә мин аны күргәнем дә юк инде. Шуңа күрә бу очракта ул акча түли алып барган өчен. Ул акча түли. Теге оешмага акчаны миңа бирәләр. Буласы камыр акча бәйләмәйди бөтенләй бер. Юк, алып бар өчен үзе түли дим. Күбәләген сата, кәчтүмен сата, күлмәген сата. Сине гомумән бүген чишендерәчәкләр. Ну, кыскасы, сиңа нәрсәдер телогрек йөртәчәкләр һәм син шул рәвешле кайтып китәчәксең. Булмас. Алай эшләмәсләр. Мин каршы түгел, нәрсә каршы түгел. Кыйнамасыннар гына. Имә. Булат янынан чиракка китмәйме? Ярар. Артына качып торам. Чөнки күреп торам, тәҗрибәсе зур Булатның бу өлкәдә. Тәҗрибәсе зур, шуңа күрә бөтен сценарийны ятлап утыра дигән. Әйдә җегетләр, менә ничек сез концертны башлаячаксыз? Бер менә сезгә репетиция булыр, безгә дә үзебезгә дә кызык. Ничегрәк сез чыгачаксыз? Ну-ка. Сәлам Шаян Казан халкы, сәлам юмор сөюче дуслар. Саумысыз уен көлке дефис аркылы яратучы тамашачыларыбыз, бу минем сүзләр, әйдә синеке. Хәзер дуэт ул да дәвам итсен иде. Әгәр сез Прибалтика якларыннан тормоз шикелле генә, әйме? Әгәр сез Прибалтика якларында туып үсеп, ул яклардан безгә бронепоезд белән утырып килгән булсагыз, моннан тыш зоопаркта яраткан хайваныгыз жираф икән. Бу концерт сезнең өчен түгел. Кайтып китегез. Хөрмәтләр, аңладыңызмы бер нәрсә? Мин бер нәрсә дә аңламам, ләкин сәхнәгә чыгып, нәрсәгә тамашачы залына утырып карыйсым килә. Рәхмәт, Ильяс. Күрешәбез. Аңламаган бер кызыграк тыйла чыгып миңа. Машалламайды, башлары кирәк, бар кит инде. Уңышлар, яме? Пока, исән сау. Күрешәбез концерттан соң. Туктал, камера монда, син кая карап сөйлисең? Кызга карап сөйликән үзенә. Син үзәгел кызга карап сөйлисең. Юк, мин Ишатны менә байтып карарга ярамыйм, күзгедән карап торам, яны һәр шулай күзәтеп. Чөнки профильдән күңелле күренә. Яхшы. Профильдән күңелле күренүче алып баручылар булды бу. Булат Байрамов һәм Илшат, просто Илшат. Бу нас кимәллә бу. Юк, мин бу. Бу кул яулык. Кайда йөрдең дисең, бабый белән балыкта. Тик бер балыкта элекме, күпме кармак салып та. Hey! Яклар яныңда йөри дип, сине гаепләмә тагын. Сине генә бары сине, яратам бит мин җаным. Яратам бит мин җаным. Хөрмәтләр, менә бу егетләр, алар Чаллыдан, алар КВН җегетләре, алар алдылар мине Татар лигасы җыелма командасына. Ну, алар бераз гына минем костюмнарында аерылып торалар, ләкин шулай да мин аларча киенсәм, нәкъ менә сезгә җегетләр, теге мин артык булмыйммы дип әйтәсем. Без синең пиджагыңнан штанны белән.
Менің пиджактан сізге бір 5-6 штан шығашам. 5-6 вряд ли сен Yok, bir trosik. Миңа яртыштан да шыға алмасын. Әйе, сен ярдышын. Жігітлер, неше келдіңіз шолдан? Роман. Biz, bizning komandamizga 1 yildan azroq gina ortiqroq Totar ligasining yilma komandasi bizda demak Qozonda Totar ligasi bor. Ham shu Totar ligasini eng mana shunday shap motor totarlarni oldik-da, mana shunday komandani jiydik. Qo'yanalarni jiyib bitirdik shunday kishilarni. Şoladan. Bütün şoldan, mi? Mana men подземный переходda yotadir meni oldilar. Men biladirman, tigi şolda bik shibar qizlar turganын. No, jigitlarni men tigi ayta olmayman konkretno. Balki bik shunday tigi Sizning menga kiyimlaringiz o'xshaydi. Молодец. Hozir mana bik populyar shoir, nima shoir u sizda sholda? Bir shunday fraza bormi? Fraza. Hey yo man, shit man, shunday Qo'l oldi. Андай фраза yo'q bizda. Dostlar, sahnaga chiqirga jiyana bizning legendar tanilgan yumoristimiz Rashid Aboy Shamqay. Menga o'zi o'pkalamasa Shamqay deb gina dashashakman. Shamqay, aytingizlar menga, balki biz sening bilan galstuklar bilan almashirmiz. Men so'rini beraman, siz menga o'zingizning legendar galstukni. Mening batmay, senga batmasa. Kelishmas deb o'ylaysizmi? O'zing so'ra. Men so'ra tugul, men o'zim qizil. Shuning uchun bo'lmas. Kelishib bo'lmas. Narsa tushirasiz siz meni. Sahnada kerak. Yo'q, sahnada tushirashakmiz biz sizni. Ali sahna ortida da siz nindirak mazaklar siylisiz ekan. Shu turda bizni. Alloh bilsa, söylermin shuning uchun keldik. Bilmayman narsa sizlarga, she'rlar sizlargami, nima? Hali o'ylab yurayman hali. Ali sahnaga chiqishni esga tushashakmi? Ayy, sahnaga chiqishni esga tusha. O'ngishlar. Yo'q, rahmat. Тиманега. Ты ботан. Ты чё на меня батон крошишь, а? Ты чё, рамсы попутал, что ли, а? Чё меня икавляши башта ментов кагазаттасыз кайбыра? Аннасы психошкага, мисиха изем, понял? Мисиха сүйеклеріңні бірсі-бірсіне бейлеп қойым. Тиме меңа. Мисиха отбивной ясым. Мен сеңа өзіңе тибем, яме. И чё? Типтең шуннан? Тибем да тишем. Тиме меңа. Чё? Мен сеңа вообще қазір абыйны шақырам, понял? Абай! Абыйны. Чё, сенің абыйың бар шүрі? Конечно, нақ мен ашаған. Давай шақыр. Абай. Икігісі бір итем қазір. Абай келәлі мұнда, мені обижайтәлі. Давай. Абай қынилар мені. Понял? Хайда ба. Пацаны, все нормально. Все, ухожу, пацаны. Abi rahmat. Rashid Shamqay sahnada. Mana seni eshitgan yo'q ayol. Biz yavlagan urlar sizga nasib bo'lmas, bizga qarab o'rnak olg'iz. Bizni yetib uzib ketalmassiz, bizni ko'ra-ko'ragina borig'iz. Ortiq qabalanmay, bizni qabatlamay o'zingizga yo'llar yorig'iz. Ağır hizmet edem kildiru. Alga barığız. İcad tıfıkları ay hayırak. Kalmağız siz kinet tuktalıp. Kulunuzdan kilmeyken, kişi sizden külmeyken yürümeyiz. Ayak aslarında butalıp. Dostlar, men kelib jetdim yigitlar yonina. Birsinden-birsi shunday original kiyimlari bilan ular ko'zga chog'lanalar. Ha mana yigitlar sizdan necha kerak taqdim etirga, tomoshachilarga kim deb aytirgan sizni ishingizni birlashtirib? Ana ol aytsin. Tak. Ayda ol. Javob turkumi. Javob turkumi birinchi taqdir eshitdim bunday turkumni dirsingan aytganda, shunga ko'ra rap kompozitsiyalarimizda bor, kontakt topig'iz, javob turkumi. Biz rap qo'yib, tatarcha rap. Я просто директор. Anlaşıldı. Bu narsa bu rap o'quv turkumigami, yoki ular shoirada bilan birinchi? Shoirlar bilan albatta biz bit o'zimiz KVNdan chiqqan yigitlar, biz mazaklar yozamiz, o'ynaymiz. Bik yaratamiz. Yomar showda, chiqish yasarga Shayan konsertda, Shamqay abi bilan tanıştık mana va Fotografiyalar yasadik. Oynas bilan. Biz Yer Shamqaylar turkumi deb otalarga umidlangan edik. Shamqay aniqlari degan turkumning bizning
Икенче исем. Икенче исеме дә. Чыктым күпер аркылы. Шуннан кәндә без КВНщиклар. Давай күптән- назовем чыктым аркылы күпер. Әйдә. Нормальное название. Шомпай тукымнары лучше. Пыцак можно. Пыцак. Пацак? Пыцак. Единственный мишарский КВН. Пыцак безгә акца керек, акца. Без акца өчен генә. Жігіттер айтыңыз әлі конкрет бүгін нендей сіздің миниатюра, яйсе шығышын шектеп аталашақ ол. Нәрсе сіз көрсетірге жиырасыз бүгін? Безнең чыгыш бүген яңа дулкын дип атала. Яңа дулкын, демәк біз КВНчә чыгыш ясыйбыз. Берничә миниатюралар. Жоқ, шыннан біз аны үзебез ойлап тапмадық, аны біз юрмалдан ұрладық енді міне. Алдаша. Шуны әйткәндә без бердән бер шундый артистлар, юк бердән бер түгел инде, алдашып әйтәм. Сақаллы мәзәкләр булар. Бердән бер, менә әйбәт исем. Безнең төркемгә бердән бер. Да, бердән бер. Нормальный исем, кстати. Дөньяда ике әйберне туктатып булмый. Берсе җибәрелгән СМСны һәм сөйли башлаган Андрей Малаховны. Малахов дигәндә менә мин аны күрәм, аны Малаховка охшаган бер абзыймы да басып тора. Ләкин менә бер карасаң охшаган, икенче карасаң нәрсәдер безнең татар җегетләрен ул миңа хәтерләтә. Дөресен әйткәндә, минем каршымда кредит юмор төркеме шулай бит. Нәкъ шулай. Сез җегетләрне нәрсә белән бүгін көлдергә уйлыйсыз? Ниндирәк сезнең чыгышыгыз, нәрсә дип атала гомумән? Безнең бу пусть говорят. Менә безнең инде урыс эстрадасында шундый ток-шоу бар. Пусть говорят. Без шуңа менә пародия ясыйбыз. Мин инде күргәнегезчә Андрей Малахов. Мин инде авылдан килгән бер мужик булам инде. Ну мин теге урысча аңламыйм инде. Шуңа күрә менә шуның белән бер кызык ясамакчы булабыз. Без инде үзебезчә мин аңа урысча сораулар биреп, ул шуны үзенчә теге башымы инде аңлап, миңа җавап бирә инде. Урысчалы, татарчалы шундый юмор. Менә бу рус тапшыруларын ксерокстан чыгару ул яхшы күренеш дип уйлыйсызмы? Түгел бу. Безнең Без инде ничек дип әйтик, менә урыс шушы ток-шоусын татарчалаттык. Аны теге ксерокстан чыгару түгел. Шунда татарча кызык табабыз шушы ток-шоуда. Бу инде безнең менә Малаховка авылдан татар мужиге килгән һәм инде шушы пусть говорят тапшыруында ниндидер бер кызык хәл булган. Калганын инде сәхнәдә карап үтербез. Бәлки нәкъ менә сезнең чыгыштан соң Малахов янына, үзенә, теге чып-чын тире Малахов янына чакыра башларлар нәкъ менә безнең авыл мужикларын. Шундый кызык образ тудырсагыз. Бик шәп булыр чакырсалар. Бәлки ансы да булыр. Яхшы, сез инде кредит юмор төркеме гомумән кайчан барлыкка килде һәм нинди дәрәҗәдә ул бүгенге көндә? Без бу төркем белән менә узган елны җәй көне эшли башладык, репетициялар ясап, һәм инде октябрь аеннан без концертлар белән чыгып киттек. Һәм бүгенге көнгә кадәр инде шактый концертлар эшләдек, менә 100гә тула инде. 100гә тула алып, 98 концерт эшләп килдек. Концерт дигәннән сез икегез генә чыгыш ясыйсызмы әле? Юк, безнең төркемдә 6 кеше. 6 кеше без менә Татарстан республикасының районнарында, авылларында йөрибез инде. Ул төркемдә катнашалар безнең инде данлыклы кичкенә Шамил абый Галиев биюче җегет. Аннары соң безнең артистларыбыз Ландыш Гимадиева балык бистәсе кызы, Илназ Миннеханов һәм инде безнең Фәнис Юсупов дигән җегетләр бар менә. Менә әлеге образдан кала, пусть говоряттан кала, тагын сезнең ниндирәк чыгышларыгыз бар? Төрле чыгышларыбыз бар. Безнең инде концертта теге җырлы, юморлы, биюле тамаша дип әйтик инде, күбрәк юмордан тора инде ул. Юморларда төрлесе бар. Хәзер инде менә яңа алым белән кирип маташабыз. Безнең музыкаль мимика дигән яңа юмор төре бар. Бу әле теге татар эстрадасында булган әйбер түгел. Аның белән дә эшлибез. Бәлки инде кайбер тамашачылар күреп беләләрдер. Әле мин күреп белә дигәннән, менә мин сине хәтерлим, син ничектер кәкре аяклы егет буларак та чыгыш ясыйсың. Ничек син ул аягыңны кәкрәйтәсең? Миңа тагын бер генә күрсәт әле безнең тамашачылар. Шулаймы? Син шулай бер 15 минутлап сәхнәдә басып торасың. Шулай. Ул аякларын чыганда армыймы? Башта авыррак иде. Хәзер өйрәнелде инде. Өйрәндем. Агыман каян чыккан образ ул аякларын кәкрәйтеп шулай басып тора. Ничек дип әйтим? Үзеннән үзе килеп чыкты ул. Менә шулай бер чыгышларда репетиция вакытында юкка йөригенә теге башта былай әйтеп карыйм микән, былай әйтеп карыйм микән дип, шуннан үзеннән килеп чыкты, образ эзләгән вакытта инде ул. Исәнмесез? Астагфирулла. Исәнмесез? Тамада дәшкән идегезме? Дәшкән идем дә. Мин килдем. Давай заказны, нәрсәләр кирәк язам. Син туктагыз әле, ни бит? Нәрсә бит? Ну, сөйләшик, аңлашык дигәндәй. Нәрсәсен сөйләшәсең инде аның? Давай әйтегез, нәрсәләр кирәк язам хәзер. Да. Сез бу эш белән күптән шөгыльләнәсезме? Сез борчылмагыз. Фирма гарантирует. Давай заказны. О, да. Сездә нәрсәләр бар? Кемгә нәрсә кирәк инде?
Кемгәдер алып баругына кирәк. Кемгәдер теге җырчы, баянчы, биюче, әле аның кайберләре теге фокус-мокус, стриптиз, туязагынарак сугыш оештыруны да сорыйлар кайберләр. Менә теге сугыш оештыру анысы ничегрәк? Анысымы? Анысы гадәттә теге бүләк базарлар чыккач, котлаулар беткәч, кунаклар тизрәк таралыштын өчен шул вакытта үткәрелә. Продуктларга да экономия була дигән. Монсы кирәк язып куйыгыз, яме? Яхшы ярар. Менә теге стриптиз дигәнегез. Ансын кем күрсәтә? Худайга шөкер. Бөтенесен үзебез күрсәтәбез. Күрсәтимме? Юк, стоп, утырыгыз. Да, күрәселәр бар икән әле малай. Шатлансын әле төшче. Хөрмәтләр, бу халык кая бара дип уйлыйсыз? Алар әлегә тәнәфестә. Без дә сезнең белән рекламага китерәбез. Хөрмәтләр, шаян концертны бераз гына әзрәк җиддиләттереп, бер җидди персонага минем мөрәҗәгать итәсем килә. Чөнки әле аннан да җиддирәк кеше минем күргәнем юк иде. Сәлам. Ничек синең хәлләр? Әйбәт, минеке дә әйбәт. Әйт әле миңа, Россия Федерациясенә Крымны кушканга син ничек карыйсың? Рәхмәт, мин дә шулай ук. Син бүген әле кич белән ашадыңмы? Да. Ашадыңмы? Син 6-дан соң ашыйсыңмы? Син иртә белән ничәдә торасың? 10-тан. Яз көне син кызлар янына йөрисеңме? Да. Ничә кыз белән йөрисең? 2 кыз бар. Икәү белән? Да. Так бармак белән күрсәт әле. Да. Сиңа ничә яшь? 2 яшь. Молодец. Без молодецме? Да. Рәхмәт. Хөрмәтләр, күреп торам менә монда 2 яшь әни. Яшь дисәң. Әбиләр бит булар. Алар төрек маташалар бәбиләрне. Ничек тораларның балаларын тавышы гына чыкмый, менә шунысына мин аптырыйм. Күз тиде балага, хөрмәтләр, күз тиде. Әйткәннәр яны 40 көнгә кадәр балаларын күрсәтергә ярамый дип. Дөресен әйткәндә, бу төркем атала тигеләр дип. Ни өчен тигеләр дип атала, ни өчен бер аранда исем түгел, яисә башка исем алар уйлап тапмадылар микән дигән сораулар туа менә миндә автоматик рәвештә. Бу исемне безгә безнең остазыбыз Алмаз Хамзин кушты. Без театральда укыганда. Менә ул исемне тигеләр дип уйладык. Бик озак итеп уйладык. Нинди исемне кушарга дип. Нәлхәмия әйт әле. Аннары Озак уйлап озак уйлап йөрдек тә, аннары Алмаз абый нәрсә дә уйлап йөрисез, тегеләр булыгыз дип, башкалар түгел. Менә кеше сораганда, кемнәр чыгыш ясый? Тегеләр, битте китте. Сез курыкмыйсызмы менә? Башкаларга да аннар тигеләр дип әйтәләр. Кемнәр килде әле? Тигеләр килде. Булар килде. Тигеләр дип, алар сезгә дә әйтергә мөмкиннәр. Башкаларга да әйтергә мөмкиннәр тигеләр дип шул рәвештә. Бу алар безнең исемне популярлаштыралар димәк. Менә. Бу үзенә күрә махсус шулай оешкан. Махсус кемгә генә әйтмәсеннәр тигеләр дип. Шулай бит? Барыбер бу 2 кызга барып тоташа. Кемгә генә карама тигеләр дип 2 кызга барып тоташа. Нәрсә сез бүген күрсәтергә җыенасыз? Без бүген яңа номер күрсәтәбез. Әбиләр һәм оныклар дип атала. Бу 2 бала игезәк түгелме алай булай? Алар игезәк түгел. Менә күрәсез. Минем уйлавымча алар икесе дә игезәк, чөнки алар икесе дә бер-берсенә охшаган. Менә монда да берәү ята, монда да икәү ята. Ягъни мәсәлән, монда да юк, тегендә дә юк, берәрсе дә. Күстерсең. Ярамый карарга. Ярамый. Юк, бүләк алып бирергә кирәк башта. Бүләкне алып биргәч, аннары карасаң була. Бәбигә. Мин ярый үзем генә тамаша залында беләсезме ни кадәр кеше карап утыра. Шулай ук бүләксез, шулай ук әллә нинди каты күзле кешеләр. Без аларга күрсәтмибез балаларны, юк. Без тегене суеверный, бик суеверный. Шулай суеверный. Графатка ышанучы. Яши менә беренче тапкыр ишетүем менә. Әле бит син яшь әби, әле ишетерсең, ишетмәгәндә ишеттерерләр. Менә бу оныклар үсеп җиткәч. Дөрес. Балар белән күрәсе алда әле. Аба, балар, анаклар. Алар әле. Аларны әтиәниләр каясын?
әтенләре дөнья куалар. Эштә яки биттә я берәр кайда инде, үзең беләсең бит инде. Пробкада утыралар. Артистның балаларын кем карый? Я нәнкә карый, я әбиләре карый. Менә нишләтәсең? Менә шулай да артистларның балалары. Сезгә әгәр дә акча түләсәң, сез башкаларыныкында барып карамыйсызмы? Алай булай. Карыйбыз инде. Ә син бушлай карыйсың дип уйлыйсыңмы? Акча бирсәләр карыйбыз. Күбрәк бирсәләр тагы да карыйбыз. Хөрмәтле безнең шоу-биз тапшыруын караучылар, балаларыгыз бар икән. Менә бу тигеләргә биреп тора аласыз балаларыгызны. Караячаклар, тәрбиялешекләр. Бала җылый башлады. Бала җылау тавышы бөтенебезгә яра бетмәскә мөмкин шуңа күрә әйдәгез. Әкрен генә китеп югалыйк әле бу бүлмәдән. Хөрмәтле минем яныма хәзер килергә тора бер повар, пешекче, шеф-повар дип әйтсәк тә була. Исәмез шеф. Привет. Ну, нәрсә пешерергә җыенасыз бүген? Ой, бүген бик тәмле юмор бәлеше булырга тиеш. Әйбәт кысты буйда. Ну, кудинде. Юмор бәлеше ул тамак туйдырамсың? Юмор ланч. Юмор ланч. Ланч первый, второй, третий, четвертый. Бу кайсы якта чыккан юмор ланч инде? Үзебезнең якта инде, юлда йөргәндә туа, Мишәр ягында, Мишәрчә шундый. Мишәр белән Чувашка төшәләр шундый ракым бар. Аңлашылды. Я, бу әйбер мине Париждан алып киткән. Аны мин Парижда алдым. Марсель Галиевны алганда син юк бар, бирмә инде дигән була. Шагыйрь Марсель Галиев. Башлык Париждан, футболка каян? Футболка мондагы, чөнки футболка мондагы. Ал япкыч кайсан? Так, ал япкыч кайсы якынкы? Ал япкыч бу безнең кафенеке фирменный. Ол кафенеке. Гомумән алганда менә бу кеше үзе бу аныкы. Бу аныкы. Аңлашылды. Менә унда шушы мишәрләр кысылмаса, бүтән мишәрләр. Без бу мишәрләр инде әллә кайчан бу дөньяда доминируй итеп, әйбәт президентлар сайлап, ду китереп яшәгән булыр. Менә шушы Самара мишәрләр килеп кысыла. Әйбәт. Медаль тагып. Мин ишеткәне мишәрләр үзара алар әзрәк әйткәләшеп ала ди. Бу теге еврей жить не даст, но умереть тоже не даст. Менә без мишәрләр шулай. Кирәк вакытта әйткәләшәсез, кирәк вакытта дус тату. Кышалында инде менә. Мин аңа Мирзавич дим. Чөнки аның атасының исеме Мирза. Мирзавич дип әйтеп торганчы, Мирзавич дип әйтәсең дә, бар саңлашыла. Берсенең баласы туа, җәй уртасында. Тумаган инде хатын илткән, районга үзе сарайда дөньядагы иң зур самогон аппаратын көйләп җибәргән, мурҗа чыгарган, утын яга, тигендә самогон. Име, нәсел зур, дуслар күп, күрше авыллар килә. Шал телефон. Алло, Малай! Ике малай. Шартлыгыннан ишәргә белми күршесенә йөгереп керә Вәли Әхмәт. Каралай, малай туган минем икәү. Мин районга тиз генә яме, дөрес микән, юк микән хатының да хәлен беләм. Кайткач юабыз. Карап тор әле, аппаратны эшләп тора сарайда. Суын булса да алыштыр, циркуляция өчен. Теге сынтып җибәрә башлады. Аннары исенә төшкәч, карый инде. Мурҗанан төтендә сүлпәңгенә чыга. Ике шиләк салкын суына да йөгерә сарайга. Килеп керә. Тегендә ике милиционер утыра. Иди сюда. Иди сюда. Фамилия? Шайдуллин. Исемең? Матфулла. Кем? Матфулла. Атаңның исеме? Атаң да шул. Кем? Матфулла. Кайчан тудың? 1961 январ. Ничәнче январ? 61 январ. Суд итәбез сине. Ник? Самогон аппараты өчен. Ана самогон куасың. Юк, уган юк. Ишәм генә. Так, аппарат бар. Суд итәбез. Алайса, изнасилование өчендә суд итегез. Кемне эшләдең? Эшләмәдем. Аппарат бар бит. Син безнең баш әйләндермә. Шәйдуллин. Яз. Нәрсә языйм? Яз ничек булды? Ничек булсын? Ничек булды шулай яз? Ну ничек булды дип күрше кергән. Йөгереп, баласы туган. Икәү. Йортны карап тор әле, мин районга киттем ди. Бер заманны карасам, сарайыннан төтен чыга. Пожар дип уйладым да йөгердем су алып. Сарайга кирип кирсәм, ике милиционер самогон куып утыра. Хөрмәтле чагыштыру өчен Илназ Бах ни өчендер теге аңа эссе.
Һәм мин нормаль халәттә. Илназ бах чыкты сәхнәдән. Шуңа күрә мен әйтәм, ничек атмосфера гомумән? Аллаһ шөкер әйбәт. Мин гомумән әйтәсем килә, Казан тамашачысы һәм якын тирәләрдә килгән төрле авыллардан әлбәттә инде монда гел Казан тамашачысы гына дип әйтмәсем. Гомумән алганда Казанда нинди генә концерт үтсә дә, аеруча филармония залында ул инде менә үзенчә бер теге авыл сәхнәсе кебек гади һәм рәхәтлек биреп тора. Тамашачыларның кул чабулары ул инде безгә тагы да бәхет, тагы да киләчәктә Югары өметләр баглап тора һәм инде теге булачак безнең инде нәрсә цели максатлар. Амин дип хушылыйм әле мин Илназ бахка. Илназ, менә кара, шаян концерт шулай бит, мин сиңа бер-ике сорау биреп китәм. Син мөгаен сорауларын дидер шаян формада булырга мөмкин. Ни өчен беләсеңме? Горилланың, маймылның борын тишекләре зур. Әйбәтләп суласындыр өчен шулай. Әйбәтләп суласын өчен. Нәрсә ул әбидә берәү, бабайда икәү. Соң бу хәрефе. Бу хәрефе дөрес. Син беләсеңме нәрсә ул теге? Бер күз, бер мөгез, ләкин Нина Сарок теге мөгез борын түгел. Нәрсә ул? Бер күз һәм бер күз, бер мөгез. Белмәм, ул наверное теге пишмактан карап торучы берәр сыер, точно. Пишмактан сыер карап тора, дөрес. Dünya şulay yaratılgan, bizden gene kalmagan. Baylarda, xanlarda, denge yaşay almagan. Bu dünya kulasa, eğlene de bir basa. Dünya zarı denge bitmez, şırlap yaşı kişmasa. Bu dünya kulasa, eğlene de bir basa. Dünya zarı denge bitmez, şırlap yaşı kişmasa. Берничә шулай сорау биреп китәм әле мин Мирхат Гайсинның үзенә. Мирхат әйт әле, кайсы айда 28 көн бар? Февраль. Мартта юкмы 28 көн? Подожди, юк. Бөтен айда да 28 көн бар, уйлап карасаң. Бар. Вот, әйт әле. Ат һәм инәйме? Инә теге. Нәрсәсе белән аерылалар? Нәрсә белән аерылалар? Ат һәм инә. Ну, атка утырганда башта сикерәсең. Аннары утырасың. Әнәгә башта утырасың, аннары сикерәсең. Вот. Тагын бер сорау. Беренче этаж 9-сыннан нәрсәсе белән аерыла? Син ниченче этажда яшисең? 7-нче. Син. Ну, 7-нче этаждан беренче этаж нәрсә белән аерылып тора? Так, беренче этаж аерыла. Лифт эшләмәй беренче этаж. Ни дә? Ну, лифт кирәк түгел менергә. Менергә кирәк. 7-нче этажда? Лифт кирәк. Син җыймыйсың менә? Менә хәзер анда теге фитнес клуб кайрымым. Акча әйтмим. Җыйрым басышта. Вот, экономия. Син алай булай 7-нче этаждан җыгылып төшкән юкмы? Алла сакласын, пока юк әле. Менә кара, беренче этаждан җыгылып төшәсең, башта бах, аннары инде башта 7-нче этаждан башта дип кычкырасың, әйме? Аннары бах, бетте китте. Ну, бах дигәндә Илназ бах түгел, гомумән бах. Җыгылдым, бетте китте шуның белән. Ну, Алла сакласын, бах та кирәк түгел, дигән кирәк түгел, лучше басыштан гына. Хөрмәтле танылган юморист һәм пародист, яисә пародист һәм юморист, ну бу ике сүз аңа бик тә туры килә. Рафис абый Фазылҗанов бездә шоу-бездә кунакта дип әйтсәм дә була. Рафис абый, белән сезне күп образда күреп ияләнгән, күбрәк инде хатын-кыз образларында да. Әле мин сезне дөресен әйткәндә теге булай нормаль килеш, әллә ни күп күргәндә булмады. Күбрәк сәхнәдә күреп ияләнгән. Ничек сезнең гомумән хәлләрегез һәм соңгы вакытта ниндирәк менә образлар сендә эшлисез? Нормаль килеш, мине бер дөресен әйткәндә танымыйлар да. Мине гоманда шул париклар киеп, хатын-кыз күлмәкләрендә, әби күлмәкләрендә күз алдына китәр тамашачы һәм шулай дип кабул иткәннәр. Нәрсә әйтим? Аллага шөкер, пока исән-сау яшибез, иҗат итәбез әкрен дә булса да. Менә бу хатын-кыз образыннан бүген сез аны читкә куйгансыз. Бүген башка стильдәрәк, ниндирәк нәрсә күрсәтергә җыенасыз, ниндирәк чыгыш булачак сезнең? Бүген инде мин үземне күрсәтергә дип килдем, беренче чиратта, менә үз гомеремдә беренче мәртәбә дигәндәй. Танысыннар өчен. Танысыннар өчен кеше төсле костюм киеп, бабушкалар эләктереп килдем. Инде хатын-кыз образлары еш кына телевидениедә мине күрсәтәләр, менә шул дояркаларны, хатын-кыз образларын. Минем алардан башка да уйный торган образларым шактый күп. Ирләр булып та, бабайлар булып та, ләкин алары ничектер телевидениегә эләкмәдеме, или аларны әс күрсәтәләрме? Шуңа күрә тамашачы мине хатын-кыз образында сыер савучы, әбиләрне уйнаучы артист дип белә. Менә бүген инде мин үземнең кыяфәт белән чыгарга булдым. Гомумән менә ул хатын-кыз образын ансыз каян гомумән уйлап чыгардыгыз? Кем аны уйлап чыгарды? Кем сезгә, белмим, нәрсә этәргеч булды шулай чыгарга сәхнәгә?
Сезне күз алдына тасыдыр минем айгыр Мәрьямне сыйыр савучы образ. Мәрьям апайым дип анда сез ешлекне кабатлыйсыз. Шул инде. Мине тамашачыга таныткан образды әйтер идем. Бу мин үзем уйлап чыгарган образ түгел. Бу Уфада яшәүче бик күренекле юмор остасы Кәтүк агай Әхәт Уразматовның образы. Мин аны үз вакытында Уфада очрашкач сорадым, рөхсәт, Әхәт абый уйнарга мөмкинме сезнең бу рольне дип, образны дип, ул миңа бик риза булып, ризалыгын бирде, уйнады иде. Инде аның репертуарында ул диалогка корылган. Менә хәзер сезнең белән мин басып торган кебек журналист һәм сыйыр саучы. Мин аны үземә генә калдырып, монологка әйләндереп, һәм инде соңарак үзем текстлар язып, ул менә шуннан башланып киткән образ. Сыйыр саучы образы. Калган образлар әбиләр, Махинур әбекәйләр, Сахиб Җамал апалар, Иркият үтиләр. Булары мин үземнең иҗат юлымны башлаган Мәскәү татар эстрада уен миниатюрлар театры һәм аның сәнгать җитәкчесе Бәрхәт Гәрәйдән килә. Ул сатирик язучы, автор башкаручы, шулай үзе язып, үзе образларда уйный торган артист. Һәм менә 96 елларда мин шушы театрга кушылып беренче гастрольгә чыгып киттем. Шул вакыттан башлап инде менә сәхнәдә шундый образлар тудыру, төрле характердагы төрле әбиләрне, сыйыр саучылар, даяркалар, бабайлар, алар барысы да менә ошо Бәрхәт Гәрәйдән килә. Сезнең инде танылып өлгерде бу хатын-кыз образлары бүгенге көнгә кадәр сезнең әйткәнемчә шушы образлар буенча да таныйлар. Менә яңа образлар әле бармы бүгенге көндә? Яисә туырга торамы? Нәрсәдер өстендә сез эшлисезме? Соңгы вакытта нәрсә өстендә эшлисез өстендә? Дөресен әйткәндә мин хәзер эстрададан бераз читләштем. Хәзер инде минем икенче төрлерәк иҗат юнәлеше. Ниндирәк шулай белеп китсәк буламы бу турда? Ул яшерен батырын түгел, мин Казанда мәдәният сарайларының берсендә Сәйд Галиев исемендәге мәдәният сараенда татар халык театрын җитәклим. Мин хәзер каядыр театр өлкәсенә кирип киттем дип әйтсәм дә була. Шуңа күрә эстрадада хәзер сирәгрәк чыгам. Инде күптәннән уйналган образларны хәзер кабатлап уйныйсы килми. Чөнки минем өчен сәхнәгә чыгу ул үземә рәхәтлек алып булырга тиеш. Инде төшеп калды дип әйтмәсеннәр, исеме онытылмасын дип кенә кайчандыр 15 ел уйнаган әйберләрне кабат сәхнәгә алып чыгасым килми. Аларның инде каядыр актуальлекләре дә бүген кимегәндер дип уйлыйм. Шуңа күрә сирәк кенә чыгам. Ләкин әле киләчәктә дә эстрададан читләшермен дип уйламыйм. Чөнки баш бит ул һаман эшләп тора. Әле исән кешене. Яңа образлар булыр дип ышандырам. Яз килә. Итәкләр кыскара, кышлар кайта, куллар озыная һәм инде карават астыннан беренче үлчәүләр дә чыга башлый. Әлеге үлчәүдә нинди генә соннар күренсә дә, сез барыбер елмаеп яшәгез дигән теләктә калам. Мин Ильяс Газизов, шоу-биз тапшыруы. Пока-пока, очрашканга кадәр.